Бу атнада бүтін җиһан халыкара әниләр көнен бәйрәм итә. Табигать хатын-кызга ана булу бәхетен биргән. Әниләр безгә тормыш, яшәеш бүләк иткән. Шушы илаһи матур бәйрәм уңаеннан районыбызда төрле чаралар үткәрелә. Бүгенге махсус чыгарылышыбызда без шуларның кайберләрен чагылдырып үтәрбез. Шәһәребезнең ана һәйкәле янында районыбызның гүзәл хатын-кызлары әниләрне данлап үтте әлеге күркәм чара. Хөрмәтле әниләребез, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сезне шундый матур, гүзәл, изге бәйрәм белән, хатын-кызлар бәйрәме белән, әниләр бәйрәме белән котлыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә бергәләп тырышып эшлибез, Аллага шөкер, балалар үстерәбез. Азнакайны күтәрәбез. Сезнең инде өлешегез бик зур. Сез өйдә дә өлгерәсез, эштә дә матур итеп эшлисез, спорт белән дә шөгыльләнәсез, җырлыйсыз, бийсез, безнең күңелне күтәрәсез. Менә барысы өчен дә бик зур рәхмәт, хөрмәтле әниләребез. Менә безнең районыбызда 30 меңнән артык 31 мең әниләребез яши. Аллага шөкер. Менә ана даны белән бүләкләнгән 35 әниебез бар. Күп балалы гаиләләр меңнән артты. Аллага шөкер. Менә ул безнең байлыгыбыз, безнең балаларыбыз байлык. Без инде барыбыз да шул балалар дип яшибез. Шуңа күрә инде барыбызга да бәхетле булырга, рәхмәт сезгә тормыш бүләк иткәнегез өчен. Менә шулай безнең балаларыбызны үстергәнебез өчен бик зур рәхмәт. Һәр вакыт сез инде безнең кырыйда, һәр вакыт ярдәм итеп торасыз, хөрмәтле әниләребез. Барысы өчен дә менә бүтән иратлар исеменнән сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең алда баш иябез. Огромные слова благодарности, наши дорогие, любимые мамы. Мы вас любим, мы гордимся вами. Спасибо вам за жизнь, которую вы дарите нам. Спасибо за наших прекрасных детей. Будьте счастливы, оставайтесь всегда такими красивыми, улыбайтесь всегда. Әниләребезнең хәлен белергә, көн сайын шалтыратырга, исән сау булсыннар, әниләр ширләмәсеннәр. Әниләребез шулай һәр вакыт безнең өчен кайгырып торалар. Ничек икән анда минем балам, эшләгән, эшлиме, ширләмиме икән, барысы да яхшымы икән дип һәр вакыт кайгырып торалар алар безнең өчен. Шуңа күрә инде әниләребез озак еллар яшәсеннәр, яшәгез озак иттереп, матур итеп шулай эшләргә язсын, ширләр дә узып китсен, яңа еллар җитә, исән сау булып, матур итеп яшәргә язсын. Җырларым синең өчен көннәрең, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрең. Җырларым синең өчен көннәрең, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрең. Җырларым синең өчен көннәрең, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрең. Җырларым синең өчен көннәрең, минем дөньям синең өчен күрәле гөлләрең. Милые дамы, милые мамы, поздравляю вас с этим праздником. Желаю вам крепкого здоровья, успеха во всем. Пусть ваши детки отвечают вам той теплотой и добротой, которую вы им дарите. Әни, иң изге, газиз кешебез ул безнең. Ул безне тудырган, күкрәк сөте белән үстергән, безнеке сөйләргә ана телендә өйрәткән. Безнең әниләребезнең фәрештә канатлары кайрылмасын. Исән сау булсыннар. Барыгызга да сәламәтлек телим. Илгә батырларны, җиргә матурларны газиз әниләребез бирә. Шуңа сезне барыгызны да бәйрәм белән ишен күңелемнән котлыйм. Шулай сәламәт булыгыз, бергә булыйк. Безнең районда яшәүче 60 мең халыктан 30 меңе Марсель Зуфарич әйтте инде ханымнар, әниләр, 13 мең баланың яртысы 6112-се иң төгәл инде кыз балалар тәшкил итә. 20 елның 10 ел дәверендә дөньяга тагын безнең 398 бала дөньяга килде. Нәрсә әйтәсе килә инде? Әниләргә мин исәнлек, саулык, тыныч тормыш, гаилә бәхете,
тормыш мәсьәләләрен хәл иткәндә акыллылык, сабырлык, тормыш иптәшләре белән бергәләп матур балалар үстерүләрен телим. Балалар инде гаиләләрдә әниләренә, әти-әниләренә ихтирамлы булып үстеннәр иде. Аларның алдагы көннәрендә таяныч булырлык һәм безнең илебезнең чын җәмәгате булып үстеннәр иде дип телим инде мин. Әни булу ул зур олы бәхет, зур шатлык. Алай гына түгел, ул бик зур җаваплылык та. Минем теләвем безнең Азнакайда балаларын тәрбияләүдән баш тартучы ханымнар, баш тартучы гаиләләр гел булмасын иде. Һәм дә иң зур теләгем балалар әниләр балаларын бер кашан югалтмасын. Ятимлекнең ачы җилләре бер кемгә дә кагылмасын иде. Сезгә тагын бер үземнең тәбрикләремне җиткерәм. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Сезнең әни булу бик зур хезмәт. Гаилә тормышы бик зур хезмәт. Менә шул хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз, чирләшмәгез. Районда бүген шулай ук башка чараларда узды. Маяк редакциясе газета оешуга 90 ел тулу һәм әниләр көне уңайыннан «Әнием минем» дип аталган рәсем бәйгесе игълан иткән иде. Әлеге конкурста 10 яшькә кадәр булган балалардан 233 иҗади эш кабул ителде. Аларның һәр кайсы үзләренең рәсемнәрендә әниләренә карата җылы хис, ярату чагылдырырга тырышканнар. Әлеге бәйге шәһәребезнең сәнгать мәктәбе ярдәме белән узды. Җиңүчеләр дә алар күзлегеннән чыгып бәяләнде. 233 эш арасыннан иң дигәннәрен сайлап алу алар өчен җиңел булмагандыр. Чөнки кайсы гына рәсемне алсаң да һәрберсе үзенчә тырышкан, бар булган сәләтен җигеп, матур итеп ясарга омтылган. Тик шулай да араларыннан 9 кечкенә рәссам җиңүче дип табылды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы сәнгать мәктәбендә узды. Анда җиңүче балаларның әти-әниләре, укытучылары, тәрбиячеләре дә катнашты. Маяк газетасының баш мөхәррире Фәрхәт Шайхулов әлеге бәйрәм төсмерен алган бәйге чарасы белән котлап, яшь сәнгатькәрләргә һәм сәнгать мәктәбе коллективына, иганәчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Балаларга, барлык катнашкан укучыларга без инде рәхмәтебезне җиткерәбез. Киләчәктә дә безнең газетада булган чараларда актив катнашыгыз. Инде әниләребезне, апаларыбызны, укучыларыбызны якынлашып килүче әниләр көне белән чын күңелдән коллектив исемнән тәбрик итәбез. Сезгә инде авыр хезмәтегездә уңышлар телибез. Тәрбиягез өчен, шушы дөньяга биргән игелекләрегез өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Җиңүчеләргә иганәчеләр әзерләгән бүләкләр, сертификатлар тапшырылды. Безгә шундый шатлык бүләк иткән өчен һәрберегезгә рәхмәт. Мин рәссам түгел, әмма бәйгегә тәкъдим ителгән һәр рәсем минем күңелемдә шатлык хисе тудырды. Шуңа җиңүчеләрне дә йөрәк кушуы буенча сайладым. Безнең арабызда рәсемнәре теләсә нинди күргәзмә күрке булырлык сәләтле балаларыбыз булуына аеруча сөендем, диде иганәче Кояш кибете хуҗабикәсе Энҗе Габдрахманова да. Мне показалось, что в этой картине действительно я эту женщину знаю. Она настолько вот реалистичная, естественная, и волосы прям вот не рисунок, а просто прям вышел. И еще знаешь, что зрителям не понравилось? Рисунки вот гуашью, да, сделаны смешением разных цветов. Вот это вот тоже меня прям так зацепило. Ты большая молодец. Бәйгенең партнерлары һәм жюри әгъзалары булып шулай ук алгоритмика, халыкара математика һәм программа мәктәбе җитәкчесе Ислам Закиев, Созвездие сәүдә үзәгенең уенчыклар бүлеге җитәкчесе Алсу Шариповалар да булдылар. Рәсем сәнгатенең нечкәлекләренә төшенергә тырышкан яшь рәссамнар өчен бу чыннан да иҗади сынау иде. 10 яшьлек Ләлә Закиянова өчен дә бу шулай. Шуңа да ул портретында әнисенең сурәт чалымнарын бик тырышып чыгылдырырга тырышкан. Я люблю очень сильно рисовать. Рисую я с самого детства. Сейчас я не успеваю рисовать за учебы.
Татшуган авылы мәктәбенең 1нче сыйныф укучысы Язилә Җиһангирова да рәсемнәр ясарга ярата. Аның әле үзе генә белгән хыялы да бар. Киләчәктә рәссам буласым килә ди ул. Жюри әгъзаларына 233 иҗат эшеннән җиңүчеләрне сайлап алу җиңел булмагандыр. Без аларга бәяне укытучы рәссам буларак түгел, әниләр күзлегеннән чыгып бирдек ди сәнгать мәктәбе укытучысы Рәмзия Ханнанова. Язилә беренче ел гына килде, нәрсә өйрәтәсә, шунда гына лекцияга. Әйе, әнә шулай әнием минем бәйгесендә катнашкан балалар үзләренең иҗатында безгә тормыш бүләк итеп, йөрәк җылыларын биреп, сөендереп, назлап үстергән кадерле әниләрен тасвирларга тырыштылар. Әниләр һәрвакыттагыча яшәешебезнең, тормышыбызның бизәге, матур өлгесе. Мәдәният үзәгендә исә нәниләребез, балаларыбыз катнашында узган бәйрәм концерты кадерле әниләр өчен бүләк булды. Без сезгә хәзер шул концертта төшерелгән бәйрәм чарасыннан үзек тәкъдим итәбез. Балалар чыгышы җаннарыгызга матурлык иңдерсен, кадерле әниләр. Есть в природе знак святой вещи, ярко обозначенный в веках. Самая прекрасная из женщин – женщина с ребенком на руках. От любой напасти заклиная, ей-то уж добра не занимать. Нет, не Богоматерь, а земная, гордая, возвышенная мать. Свет любви издревле ей завещен, так вот и стоит она в веках. Самая прекрасная из женщин – женщина с ребенком на руках. Все на свете лепится следами. Сколько ты не вышагал путей, яблоня украшена плодами, женщина судьбой своих детей. Пусть ей вечно солнце рукоплещет, так она и будет жить в веках. Самая прекрасная из женщин – женщина с ребенком на руках. Говорят, завтра меня посылают на землю. Как я буду там? Ведь я так мало и беззащитен. Подарю тебе ангела, который всегда будет рядом с тобой, будет заботиться о тебе. Здесь, на небесах, я лишь пою и смеюсь. Этого мне достаточно для счастья. Твой ангел будет петь и улыбаться для тебя. Ты почувствуешь его любовь и будешь счастлив. Но как я пойму его, ведь я не знаю его язык. Ангел будет учить тебя своему языку. Он будет охранять тебя от всех бед. А что мне делать, если я захочу обратиться к тебе? Твой ангел сложит твои руки вместе и научит тебя молиться. Мне будет грустно, так как я больше не смогу видеть тебя. Твой ангел расскажет тебе все обо мне и покажет путь, как вернуться ко мне, так что я всегда буду рядом с тобой. Я слышу, что на земле зло, кто меня защитит? Неважно, как его зовут, у него много имен, но ты будешь называть его мама. И сказал мне ангел, чуть-чуть продержись, я завтра подарю тебе новую жизнь. Завтра подарю тебе новую жизнь. И сказал мне ангел, чуть-чуть продержись, я завтра подарю тебе новую жизнь. Завтра подарю тебе новую жизнь. А у нас сегодня день особый, самый лучший праздник, праздник мам.
Праздник самый нежный, самый добрый, он в ноябре приходит к нам. Мы пришли поздравить вас с Днем Матери, этим прекрасным праздником. Подарить тебе на праздник в солнце одетую небесную даль. Для тебя, мам, свет моей жизни, для тебя ничего не жаль. У каждого из нас своя мама, и сколько бы ни было нам лет, мы будем любить ее. И чем больше седины будет появляться в ее волосах, тем более нежным и щемящим будет это чувство. Мы пришли на мамин праздник, чтобы от души поздравить самых милых, дорогих, самых добрых и родных. Чтобы доставить мамам радость, мы решили выступать. Волновались, но старались, чтобы здесь не подкачать. Живая связь времен наследия наших бабушек, прабабушек. Это песни. Давайте вспомним и вместе послушаем песни, посвященные мамам. Выступает Вагиз Вайсулу. Обращаюсь к тебе я в молитве своей. Ничего мне не надо. Сбереги мне детей. Боже, будь милосердным, не дай им упасть. В этой жизни нелегкой не дай им пропасть. Укажи им дорогу, любя и храня. Приласкай их немного, обогрей в огня. Пусть они не узнают печали и бед. Сохрани их, о Боже, дай им мудрый совет. Сердце матери просит, на коленях стою. Я кровиночек этих больше жизни люблю. Дай надежду и веру душе ты моей. Боже, будь милосердным, сбереги мне детей.
Может, потому-то и понятно морякам, что такое океан любви этим смелым парням. И беда, не беда, путь его дая им, помогает звезда. Любите девушки, простых романтиков, отважных мальчиков и моряков. Бросайте девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Начертил на синем небе я тебя люблю, белым цветом быстрый самолет. Кто поздравит днем рождения девушку свою, так как это делает он. Этим смелым парням и беда, не беда, путь его дая им, помогает звезда. Любите девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Этим смелым парням и беда, не беда, путь его дая им, помогает звезда. Любите девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь, не стоит им дарить свою любовь. Давайте скажем всем спасибо, всем нашим мамам дорогим. За нашу жизнь, за наше счастье мы очень благодарны им. За трудную, за их работу, когда воспитывали нас. За нежность, ласку и заботу спасибо скажем мы сейчас. В День матери сердца открыты для самых добрых, теплых слов. Давайте скажем всем спасибо, всем нашим мамам за любовь. Матерь, тебя я поздравляю и пожелать хочу здоровья, сил. Терпения такого, что без счастья края, то только мир в душе твоей царил. И я желаю быть тебе красивой, веселой, гармоничной, юморной, уверенной, любящей, счастливой, любимой маме, вечно молодой. Ведь когда мама есть на белом свете, то дети все защищены от сердца исходящей вверх молитвы, укрытым светом искренней любви. Так что живи на свете долго-долго. Знай хоть что, детишки подросли, Ты все равно нужна им, безусловно, родная самая из всех людей земли.
Мама, есть ли на белом свете слово нежнее и приятнее? Добрые мамины руки, самое чуткое и заботливое сердце. Оно всегда светится любовью и никогда не остается равнодушным. Оно сгусток вселенского добра мирового света. Неважно, сколько тебе лет, 10 или 90. Ты всегда будешь нуждаться в заботе и теплоте маминого взгляда. А сейчас давайте послушаем выступление девочек из студии театрального искусства. Я нас услышу. Это день твоей улыбки, словно солнечного света. Это день веселья, смеха и любви, конечно, цвета. Я в день матери от сердца для любимейшей мамули пожелаю, чтобы звезды тебе счастье в нам вдохнули. Чтобы каждым новым утром ты счастливее становилась и от радостных эмоций словно лампочка искрилась. Чтобы жить всегда хотелось, полной грудью все вдыхая. Даже ведь не представляешь, ты прекрасная какая. Любому, кто живет на белом свете, любить кто может, думать и дышать. На нашей грешной голубой планете роднее и ближе слова нет, чем мать. Нам наши мамы, мамочки родные, сердца из жизни отдадут без слов. Для нас они воистину святые, неважно, что нет нибов и голов. Мы маму вспоминаем, словно Бога, коль с нами вдруг случается беда. Ухабиста порой судьбы дорога, однако матери поймут детей всегда. Поймут детей и в радости, и в горе, уберегут родных детей от бед. С родной лишь мамой по колено море, лишь маме нужен в трудный миг совет. Мы в жизни разными дорогами шагали, неважно сколько зим и сколько лет. Но эту истину давно уже познали, роднее, чем мама, человека нет. От чистого сердца, простыми словами, давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим как хорошего друга за то, что у нас с ней все сообща. Когда нам приходится туго, мы можем вспомнить родного плеча. За то, что без утайки и прямо мы можем ей сердце доверить. За то, что она, наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Весна ночей твоих прошло немало, забот, тревог не перечесть. Земной поклон тебе, родная мама, за то, что ты на свете есть. Дорогие мамы, пусть ваши лица устают только от улыбок, а руки от букетов цветов. Свой подарок для вас дарит Замалеева Азалия, джаз для вас.
Дорогие наши мамы, будьте всегда красивыми и любимыми. Пусть ваши дети дарят вам силу и счастье. Жизнь продолжается, потому что на земле есть вы. Для вас выступает вокальный ансамбль «Вдохновение».
Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Ва ман таби'аху бил ихсани иля яумиддин, ва саллама таслиман кафира. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Барша аламнарны юктан бар кылган, һәр даим безләрне ниғмәтләндергән, тәрбияләгән, шушы ислам диненә китергән, һәм дә инде бөтен безнең ниғмәтләребезне биргән Раббыбыз субханаһу ва таалагә хәмд сана мактауларыбыз булса иде. Һәм дә аның сөйүкле пәйгамбәренә, илчесенә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм дә инде пәйгамбәрнең гаиләсенә, әһле бәйтенә, сахабаларына, табигиннарга да Аллаһның рәхмәтләре һәр даим ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы җомга көннәребезне мөбарәк кылып, шушы көннәрдә кылган гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Һәм дә инде гына хаталарыбызны, хата кимчелекләребезне ярлыкаса иде, гафу иләсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля күп җирдә безгә намаз кылырга әмер итә. Һәм дә инде шушы намазда төрле сүрәләрне укырга куша. Аллаһ Тәала шушы Коръәнне безгә иңдерде, аның буенча гамәл гыйбадат кылыр өчен. Һәм дә инде шушы Коръәни Кәримдә бик күп төрле сүрәләр бар. Бик күп төрле сүрәләр бар. Шушы сүрәләрне без намазда укырга тиешбез. Ләкин инде әгәр дә карасаң, безнең намаз кылучылар кыска сүрәләр генә укыйлар. Фәләк Нас сүрәсе булсын, Курайш яисә Фил сүрәсе булсын, күбесе анда укымый. Шушы кыска сүрәләр белән бөтен намазларны үткәрәләр. 5 вакыт намазда Фәләк Нас, сөннәт намазларда шушы кыска сүрәләр, тәһаҗҗүд яисә башка нафил намазлар булса да, шушы кыска сүрәләрне генә укыйлар. Ләкин әгәр дә карасаң, пәйгамбәрнең сөннәтенә, пәйгамбәр аның инде гамәлләре безнең өчен сөннәт була, мисал була. Шушы мисалга без иярергә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям төрле намазларда бик төрле сүрәләр укыган. Чөнки Аллаһ Тәала ул сүрәләрне безгә уйлар өчен җибәргән. Уйлар өчен җибәргән, ә без инде кыска сүрәне дә укысак та, аның мәгънәсен белмибез. Нәрсә анда Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әйтә? Нәрсә бездән тели, нәрсә әмер итә? Без аларны шушы сүрәләрне укыганда аңламыйбыз, белмибез. Ә бит Аллаһ Тәала безгә намаз укыганда шушы сүрәләрне укырга буйыра. Ләкин укыганда шушы мәгънәләренә төшенеп, Аллаһ турында уйларга куша. Яни менә шушы намазның бер шарты ул да булса тынычлык һәм хузур. Хузур да ул инде менә шушы намазда тынычлыкка ирешү, Аллаһ турында уйлау. Бу дөньяви хәлләр турында уйламау. Ә инде кеше әгәр дә теге автоматизмга ирештерә икән, кыска гына сүрәләрне ятлаган шушы сүрәләрне укый икән, аңламыйча, ул инде мәҗбүр калган шушы шайтани вәсвәсәләр белән дөньяви хәлләр турында уйлый башлый. Аллаһ турында уйламый. Инде без намазда, безнең намазыбыз камил булсын өчен Аллаһ турында, аның шушы сүзләре турында уйларга тиешбез. Менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ясту һәм калган намазларда Әл-Лейл сүрәсен укырга кушкан. Лейл сүрәсе Әбу Зар Әл-Гифари Мәдинәдә намазларын кылып, аннан башка бер авылга бара иде. Ул авылда шүлдә кешеләрнең намазларын кылдыра иде. Имам булып басып, һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйткән: "Син ди намазга басканда узун сүрәләр укыма, кешеләрне ардыртма, кешеләрнең эшләре бар, кешеләр зәгыйф булырга мөмкин, авыру булырга мөмкин, шуның өчен әллә ни узун сүрәләр укыма" дигән, һәм әйткән: "Лейл сүрәсен укы, Шәмс сүрәсен укы, А'ла сүрәсен укы." Карагыз, Фәләк Нас кул Аллаһ димәгән. Әй бит, Лейл сүрәсен дигән, иң әс шушы ярты бит дигән. Яни пәйгамбәр сөннәтенә буенча иң әс ярты бит булсын дигән. Яни среднем дигәндә менә шушы Лейл, Шәмс сүрәсе кебек сүрәләрне укырга тиешбез. Ә инде менә шушы Лейл сүрәсенең мәгънәсен өйрәнергә дә тиешбез укыганда. Лейл сүрәсе дидек, ул инде төн дигәнне аңлата. Төн Аллаһ Тәала менә шушы сүрәдә төн белән ант итә, караңгылык белән ант итә. Һәм дә инде менә шушы сүрәдәге булган бөтен әмерләр ни өчен ингән, Аллаһ Тәала ни өчен иңдергән шушы сүрәне, аның бер кыйссасы бар. Пәйгамбәрнең төрле сахабалары булган. Бер сахаба булган, үзе бай,
ләкин саран булган. Аның бер бакчасы булган, шушы бакчада бер хурма агачы булган. Ул хурма агачы башка бер сахабаның өенә авышкан. Ягъни менә шушы бакчада күп хурма агачлары бар иде, ләкин бер кәкре-бөкре бер агач ул инде шушы башка бер мискин бер сахабаның өенә авышкан иде. Һәм теге саран сахаба хурмаларны җыйра вакыты җиткәч, ул менә шушы иң беренче шушы агачка менеп, теге хурмалары теге мискин сахабаның өенә төшмәсен өчен иң беренче шушы хурмаларны җыйды. Бер көнне уңышны җыер өчен бу хурма агачына менгән дә тиз генә хурмаларны җыя башлаган. Берничә хурма шушы русча финика бит. Менә шушы хурма, берничә хурма теге мискин фақирның өенә төшкән. Һәм дә инде теге фақирның балалары чыгып, шабышып, бу хурмаларны кулларына алганнар. Бу инде саран сахаба тиз генә төшеп, тиз генә кырыйларына килеп, кулларыннан шушы хурмаларын тартып алган. Бер бәләкәй бала бер хурманы инде шушы авызына капкан, кабырга өлгергән, һәм дә теге сахаба аңа карамастан бармагын тыгып авызына шушы хурманы чыгарган. Һәм дә инде бу фақир мискин сахаба шушы хәлне күреп, бик нык зарланган, һәм дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына барып шикаят иткән. Әйп, Аллаһның илчесе, минем менә шушындай күршем бар, бай, ләкин безгә бер хурма да инде садака итеп китерми, безгә инде бер хурма да бүләк итеп бирми. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, әйдәгез шушы сахаба янына барып, дигән, һәм дә инде шушы саран сахаба янына баргач әйткән, эй, фәлән, әгәр дә син миңа шушы кәкре-бөкре хурманы сатсаң, садака итсәң, садака бирсәң, бүләк итсәң, мин сиңа җәннәттә хурма агачы вәгъдә итәм дигән. Теге сахаба уйлаган, әле теге торговаться итә башлаган. Бу бит минем иң яраткан хурма агачым дигән. Теге сразу бирергә теләмәгән. Һәм дә уйлаган да әйткән, ярар, бу сиңа хурма агачын бүләк итәм дигән, һәм дә инде миңа җәннәттә әгәр дә хурма агачы бүләк итсәң. Һәм Пәйгамбәрбез ярар дигән, вәгъдә итәм дигән, сиңа җәннәттә хурма агачы булыр дигән. Һәм теге саран сахаба китеп барган, бу әңгәмәне башка бер сахаба ишеткән. Башка бер бай сахаба булган, шушы әңгәмәне ишеткән, һәм дә барып Пәйгамбәр янына әйткән, эй, Аллаһның илчесе, әгәр дә шушы кәкре-бөкре хурманы үзем сатып алсам, син миңа һәм дә сиңа бүләк итсәм, син миңа җәннәттәге ул хурманы бүләк итәрмесең дигән. Пәйгамбәр, әйе, әлбәттә дигән. Һәм шушы сахаба теге саран кеше янына барып әйткән, мин шушы кәкре-бөкре хурманы синнән сатып алырга телим дигән. Һәм теге саран сахаба аңлаган, син ди безнең әңгәмәне ишеткәнсеңдер ди. Син беләсеңме, Пәйгамбәр миңа нәрсә вәгъдә итте? Җәннәттә бер хурма вәгъдә итте. Ягъни менә шушының бәясен күтәрә. Һәм әйтә, әгәр дә син сатып алырга теләсәң, 40 хурма агачы бир дигән. Миңа бер хурма агачы түгел, 40 хурма агачы бир дигән. Инде шушы Гарабистанда, шүлдә агач үстерү бик авыр эш. Инде күпме су кирәк, күпме көч түгәргә кирәк, 40 хурма агачы ул улы байлык, бик улы байлык. Һәм дә инде теге сахаба уйлаган да әйткән, ярар, мин сиңа 40 агачы бүләк итәм дигән. Шушы кәкре-бөкре хурманы сатып, хурма агачын сатып алам дигән. Һәм дә инде сатып алгач, Пәйгамбәр янына барганда, мин шушы агачны сатып алдым, сиңа бүләк итәм дигән. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям теге мискин фақир сахаба янына барып әйткән, бу агач, шушы синең өеңә авышкан хурма агачы хәзер инде синеке, һәм дә син аны үзеңә куллан, хурмаларын аша, гаиләңне ашат дигән. Шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кыссадан сын Ләйл сүрәсен индерә. Һәм Аллаһ Тәала шушы сүрәләрне индерә: "Вал-лайли иза ягша, ван-наһари иза таҗалла, ва ма халаqa az-закара вал-унса." Аллаһ Тәала әйтә, мин ди караңгылыгы белән бүтән нәрсәне каплаган төн белән ант итәм. Ван-наһари иза таҗалла, бүтән җир шарын яктырткан, бүтән нәрсәне яктырткан көндез белән ант итәм. Ва ма халаqa az-закара вал-унса, һәм дә инде кешеләрне ират белән хатынны халык иткән, яраткан
Alloh taolo bilan ant etam degan. Ya'ni Alloh taolo o'zi bilan ant eta, ham ayta inna sa'yakum la shatta. Sizning umtilishlaringiz bik turli. Ya'ni Alloh taolo mana shu surada bizga narsa o'rata, kishilarning umtilishlari, kishilarning tirishuvlari bik turli. Mana qarag'iz, bir soron sahaba bir og'achni payg'ambarga bo'lak etirga tilamagan. 40 og'achga sotgan. Boshqa sahaba 40 og'achin, 40 xurma og'achin jallamishi bir kakrib bukri xurmani sotib olib, uni sadaqa etgan. Kishining shu jannat uchun turishuvi, turmushuvi ne qadar turli. Shuning uchun bizda agarda mana birimiz namozga bo'lsa, shuluq kuchni tuga, shuluq vaqtni sarf eta, lekin endi kimdir ixlos bilan qila, kimdir ixlossiz qila, kimdir shu namozda o'qigan oyatlarni o'ylay, Alloh taolo so'zlarini o'ylay tushuna, ham Alloh taolani zikr eta. Kimdir endi dunyoviy hollar turida o'ylay, hamda ularning ajr savoblarida turli bo'la. Shuning uchun mana Alloh taolo bizga jannatga umtilishga qo'sha. Hamda endi shu umtilishlarimiz ulug' bo'larga tegish. Ya'ni yuqori bo'larga tegish. Har vaqt, har doim yuqoriga umtilishga tegishmiz. Bir namozni qila boshladik ekan, onun bilan endi yetinmasga tag'in da yaxshiroq namoz qilarga tegishmiz. Bir nafil namozni qila boshladik, bizning vaqtimiz yetay ekan, bizning kuchimiz bor ekan, duha namozini da qilarga tegishmiz. 5 vaqtni o'qiymiz ekan, vitr namozini da o'qirga tegishmiz. Ramazon oyida urazani tutamiz ekan, mumkinchiligimiz bo'lar ekan. Hali biz yetay ekan, vaqtimiz bor ekan, nafil urazanda tutaylik. Har vaqt yuqoriga umtilishga kerak. Shuning uchun Alloh taolo shu oyatlarni anglarga, oyatlar, hadislar bo'yicha yasharga nasib va muyassar qilsa edi. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bizning bu Hayat magazini ochiluvga 9 yil vaqt o'tib ketdi. 1911-yilni 1-sentyabr kuni shu magazinni ochib jibergan edik. Bizga endi magazinni ochuvda yordam etdilar Jihangir va Fandariya opalar. Ham bizga yo'l ko'rsatuvchilar Shakirov Rustamlar. Ular endi aytdilar bizga halal produksiyaga ustunlik berig'iz deb endi. Ham biz o'ylashdik-da, shundan da o'znaqayimizda halal produksiya sotuv bek az. Shu yo'l bo'yicha ketuvga zorlanmaymiz. Shunlabda bizning o'znaqay xalqi bizning sotgan produksiyani yorata, bizning kibitibizga yoratib yurilar. Молодцы. Дөрес итеп обслуживать-тәләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, красиво килеп тора. Biz endi bu magazinga olib kelamiz o'zimizning avulda ila yetishtirilgan produksiyanda. Ul bizning süt üstü, rimshik, qotiq, mana shu produksiyalarni bizning bik yoratib kutib olalar endi. Bir buzilgan әйберләре булмый, гел сыраган әйберләреңне алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда, малларыбызда бик күп сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шу сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Biz менә шу девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шашында кереп, әйбердән алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз, рәхим итегез. Безнең хаят кибетендә ул урнашкан Ознакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы Хаят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4.
Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.